25 март Мәдәният хезмәткәрләре көне, 27 март Халыкара театр көне. Без дә шул уңайдан Сабир Өметбаев исемендәге Минзәлә Татар дәүләт драма театрына юл тоттык. Без театрга килеп кергәндә артистлар ял булуга карамастан, бәйрәм булуга карамастан тирләп пешеп кызу эш бара иде. Кемнәрдер яңа спектакльгә репетициялар ясый, ә кемнәрдер театр көненә әзерләнә. Тиздән Аманулла әсәре буенча куелган "Җырланмаган җырым син" спектакльнең премьерасы да булачак икән. Нәрсә? Ник тутышларыңны капшыйың? Ник тоттырасың син аны? Синең ни эшең бар? Тукта! Күпме йөргә була синең артта? Тимер дип белдеңме әллә син мине? Тукта әле, тынычлан әле синнән. Дару алып чыгыйммы? Кирәкми миңа синең дарулары. Укулларың да кирәкми. Миңа син кирәк, син Гөлшат. Син. Кытырганмы да? И всё. Без театрның планнары белән кызыксынып, театрның директоры Шаймарданов Роберт Шайхилуллына мөрәҗәгать иттек. Хәерле кич, Роберт Шайхилуллович. Театрның алга таба планнары белән таныштырып үтсәгез иде. Безнең инде зур план. Үзебезнең Татарстан районнарында йөрүдән тыш, бүгенге көнне иң зур алда торган бурычыбыз Төркиягә барып, бөтен дөнья фестивалендә катнашып кайту. Анда 12 илдән театрлар килә. Аннан тыш, без әле шушы якын көннәрдә генә Аманулланың "Җырланмаган җырым син" дигән мелодраманың премьерасын чыгардык. Ул инде Минзәлә районының беренче авылында күрсәтелде һәм тамашачылар тарафыннан бик яратып, җылы итеп кабул ителде. Шушы көннәрдә без аны үзебезнең Минзәлә халкына да премьера буларак тәкъдим итәргә дип торабыз. Инде килеп, мин үз чиратымда бөтен театр коллективын, районның мәдәният хезмәткәрләрен, Россиядә 2 ел элек игълан ителгән мәдәният хезмәткәрләре көне белән тәбрик итәм. Һәм инде бөтен дөнья театр көне бәйрәме белән дә тәбрик итәм. Аларга иҗади уңышлар, саулык, сәламәтлек, гаилә бәхете, тыныч тормыш телим. Илдар Насибуллин, Рөстәм Хакимҗанов, Минзәлә телевидениесе өчен.